Театр сәнгатын үз идеүчеләр өчен яңа мөмкинлекләр. Шәрык клубы Татар театры тарихының интерактив мультимедиа комплексы ачылды. Ул борынгы Әбдүл Кәрим Апанаев йортында урнашкан. Мәгълүм булганча, әлеге бина 1911 елның ноябреннән башлап беренче профессиональ сәйяр труппасына бирелә. 110 елдан соң яңартып ачылган заманча музейдан хәбәрчеләребез язмасы. Сәйяр труппасы нәкъ менә шушында уйнаган. Тиздән тамашачылар өчен биредә кабат спектакльләр күрсәтәбез дип ышандырды Камал театрының баш режиссеры Фәрит Бикшәнтәев. Чөнки минем уйлавымча, безнең театрның гына түгел, гомумән театрның вазифасы яңа авторларны ачу, бигрәк тә татар авторларын, яңа исемнәр ачу. Интерактив мультимедиа комплексы Шәрык клубы театры тарихын чагылдыра. Ул соңгы елларда барлыкка килгән яңа технологик алымнарны кулланып ясалган. Һәркем өчен кызыклы. Әйтик, шушы интерактив экранда үзеңне 21 гасыр башындагы кебек киендереп карый аласың. Тарихи фотосурәтең истәлеккә дә кала. Ә балалар өчен уен форматы киләнгән. Кесә телефонына кушымталар йөкләп тә әлеге комплексны күреп була. Монда бүтүнсе интерактив, ягъни ул программада языла, программа белән куела. Һәм киләчәктә әлбәттә мин аны күз алдында тотып, без аны күз алдында тотып эшләдек. Шуның өчен ниндидер татар театры килә икән, ниндидер татар театрының юбилее икән, без киләчәктә аларга бирәбез параметрлар, нинди электрон чыганакларда безгә кирәк бу информация, һәм аны ул информацияны бу экспозицияларга тутырабыз. Экскурсияләр көн сайын көндезге 1-дән кичке 8-гә кадәр Татарстан урамы 8-нче йорт адресы буенча үткәрелә. Димәк, вакыты кичке спектакльгә барырга да уңайлы. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.